Сөйләшегәле. Син инде бик күп конкурсларда катнашасың, бәйгеләрдә, кайларда гына чыгыш ясамыйсың. Ничек өлгерәсең син? Белмим инде. Әтиләр, әниләр Өлгертә. өлгертә. Үзе ничектер килеп чыга. Белмим. Булды җитеп туйдым, минем бүтән йөрисем килми, катнашасым килми дигәнең бардыр инде берәр кайчан. Әзрәк кенә. Әни ишетмәсен, әймәт, әни ишетмәсен. Болашак җыр фестивале турында да сөйләшегәле. Анда кайчан катнаштың син? Нинди җыр белән катнаштың? Кайчан катнашканның елын белмим, хәтерләмим. Мин анда тигәнәкле су буе җыр белән катнаштым. Җырлыйсыңмы хәзер? Әйдәгез. Әйдә әле. Яңгыр шаугыр җыен, кашышлы безнең уен. Bugün süs kuyuşkan uğran tigenekli su boyunda tigenek de kübelek de ışıtmakşı yangır vak vak sibelep su boyunda tigenek de kübelek de ışıtmakşı yangır vak vak sibelep. Сен уйнаклап җибәргәндә кытыклар килә. Мен синең солфег җыйнап атма. Әйе. Дигәйбәт диктантларны 5-кә язам. Афәрин. Каян җыйдыгыз сез мондый балаларны? Наилә, мин дә шуны сиңа сорау бирмәкче идем. Менә мондый балалар бик күп бит инде алар. Мен саны бармы аның? Болашак җыр фестивалендә ничә бала катнашалар? Балашак җыр фестивале ул безнең гомумән җырларга багышланган, балаларга түгел, җырларга. Безнең анда композиторлар һәм шагыйрьләр катнаша. Шуннан матур яңа җырлар туа инде. Балаларны без Сейлән фестивалендә табабыз гадәттә. Безнең Сейлән фестивале менә шулай ук Шаян кебек 5 ел аңа. Быел 5нче сезон. Һәм дә инде балаларны шулай алар безгә ел дәвамында киләләр. Без аларны карыйбыз. Үзебезгә иңнәрне алып, менә шулай матур итеп үстерәбез инде. Карагыз әле, менә булар шундый сәләтле балалар, алар үзләре теге активлык күрсәтә алмыйлар. Әти-әниләре уйлыйлар, хәзер барсак инде кабул итмәсләр дип. Менә әгәрдән шундый теләкләре булган кешеләр ничек мөрәҗәгать итәргә Шаян ТВ каналына? Менә мине карагыз әле, мин дә катнашасым килә дип. Шуны әйтеп кескән, бүген бит 21 гасыр дигәндәй, барып эндәшкәнче үзеңнең бит осталыгыңны яздырып та җибәреп була. Без ул якларны диктофонгамы, видеогамы иркенә булган нинди сәләте бар, шигырь сөйлим, җырлыймы, бийме, мәзәк сөйлим, рәсем ясыйм атыр. Булган сәләтен яздырып, ул безнең социаль челтәрләргә иркенләп җавап бирә ала. Әллә кая почталарга да язып итәсе юк. Туры социаль челтәрләр Шаян ТВ-ны тап язалар икән. Без аларга җавап бирәбез, чакырабыз, редакторлар дело белән карап чыгабыз. Һәм шулай итеп бәйгеләргә чакырабыз. Бәйгеләргә, проектларга. Әле шунысында итеп китәсе килгән иде, форсаттан файдаланып дигәндәй проектларга чакырабыз дигәне. Без Шаянга быел 5 ел булганда уңаеннан шундай бер шәдәгә. Менә һәр баланың үзен телевидениедә күрәсе килә икән, зәңгәр экраннардан күрәсе килә икән. Ул менә бай итеп иркенләп үз телефонына Шаян ТВ-ны туган көне белән котлап, әле котлау видеосын безгә җибәрә. Безнең почтасында барлык мәгълүматында социаль челтәргә куйдык һәм без аларны эфирда күрсәтәбез. Шул форсатлы Ролик кебек бар. Ролик, айрым бер блог бар, туган көннәр котлау килә. Теләгән бала үзен эфирда күрәсе килә икән, иркенләп җирнең кайсыгына почмагында булмасын, видеоны безгә яздырып җибәрә һәм без аны эфирда күрсәтәбез. Әлеге безнең акция дип әйтик, менә ноябрь ахырына кадәр видеолар кабул ителә. Шуңа күрә үзләрен экраннарда күрәсе килсәләр, балалар инде котлаулар яздырып безгә җибәрә алалар. Карагыз әле, үзләренең туган көннәре уңаеннан Шаян ТВ балаларга нинди бүләк ясый? Бүләкләр дигәннән, бүләкләр кабул итәсезме? Әлбәттә, бүләкләр без кабул итәбез. Без бүләкләрне үзебез